Татар Тим КВН командасын. Bizga chidamaz. Bu shig'ishdan tomoshachi ko'rib to'yolmas. Bizda Tim komandasi, biz FMK. Biz barisin buldiramiz tatarlar olma. Xayrli kez dostlar, исәнмесез? İlham, нишлисең кеттік айдамына? Так, Ришат, сиңа мындан нәрсә кирәк? Мен сені құтқаруға келдім. Сен мына бұл покемоннар белән чыгыш ясарга җыенасыңмы? Вообще-то, бу җүнле төпле кешеләр. Җүнле төпле кешеләр, менә бу җүнле төпле кеше. Бер җүнле төпле сүз әйтә алмый. Гөлия? Мен шулай бір zaman кибетте отырғам, хәлмә кірді, Гүлия миңа кавылашам алмадысын қып бейдірәлім шек-шек-мәклек, шиклек-миклек, мен айтам, yo'q, сиңа сигарет түшүрәмәдік. Ал мен айтам, председатель миңа төләгәчті, мен сиңа берем запатын алып. Так. Кыскача сөйлей аласыңмы? Кыскачарак. Ул миңа, ә мен аңа, не? Ну вот. Ну вот, нормальная команда. Так, кызлар тигендерәк. Басыгыз әле. Ага, тигендерәк. Сез дә бераз тигендерәк. Дальше. Во, дальше. Вот, нормальная команда, Ильхам. Вот. Все, Ришат, мин моннан бер кая китмим. Мин монда уйныйм. Уйнысың килсә, уйна. Уйныйсым килә. Уйна. Татар Тим КВН командасы. Киттек. Шаптырмадың, тындырма, коптырмадың, шештекләр, иснәпнәдің, сиемдік те әйтмәдің. Хәерле кичәк барс һәм без башлыйбыз. Әйдәгез карап үтик безнең беренче миниатюра. Kızım, sıyırını jünlep sal әле. Шаптырмадың, тындырма, коптырмадың, шештекләр, иснәпнәдің, сиемдік те әйтмәдің. Белгәнегезчә, һәр кемгә үз җаен табарга кирәк. Так, үрдәкләр, төзелде, киттек. Так, аңламадым. Бак. О, аңладым. Я ходом, бұл бит салафанлы таяқ. Киттек. Шаптырмадың, тындырма, коптырмадың, шештекләр, иснәпнәдің, сиемдік те әйтмәдің. Шапқырмадың, шишмәді, ысытмадың кишәді, әлі инде ерісен, юққа бұшқа типмәгән. Рөстәм Нургалич Минниханов та модадан артта калышмый. Окей, Google. Республика Татарстан. Республика Татарстан – один из субъектов Российской Федерации. Окей, Google. Татарстан Республикасы. Татарстан Республикасы Идел буенда урнашкан. Нәбит Google, бұлар аласың керек шақта. Шаптырмадың, тындырма, коптырмадың, шештекләр, иснәпнәдің, сиемдік те әйтмәдің. Шапқырмадың, шишмәді. Менә беләсезме, дуслар? Так, стоп. Менә сез так таныйм, Иә. Сез булачак укытучылар. Иә. Әмма сезнең бер дә укучыгыз юк. Ә менә мин шын татфак егете. Минем бар кызлар, чыгыз әле монда. Жанымда сен һаман, жанымда син генә минем ярым. Мин аларны хәтта шигырьләр дә сөйләргә өйрәттем. Әйдәгез. Әминә елый үкреп, доллар күтәрелде дип. Шу Әминә елама, безнең гаскәр көчлерәк. Итуган тел, иматур тел, әткәмен кемнең телен, ирәнмәгән Кличко абый, бер җөмлә әйтә алмый. Газ өстендә салынгандыр безнең авыл.
Европ. Европа бар, якын безнең авылга авыл. Бу кышын туңып чыгарлар, аннан авызын ябып утырырлар. Путин, президент. Так. Болды. Тынычлан, бала суруңа, матурыңа. Менә? Менә беләсеңме, Ришат? Без дә эшсез утырмадык. Без чит ил җырларында татар сүзләрен таптык. Менә экранга игътибар. Et même en changeant d'avis, même en sachant qu'on a tort. Oh, gadget! Elle se consume et vous bascule le sang de cigarette. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해 그런 선어해 Жизнь не так бывает, что любовь приходит вновь только. How can you expect to be taken seriously? The one who comes naturally. Татар Тим КВН командасы. Безнең йөрәктән сезнең йөрәккә. Жазмышыңны бәйле